Исәмісіз эфирда душанбе күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алға таба койбір темалар турында. Йөрерлек түгел, җирле һәм комплекслардағы юллар кордан тиешенчә чистартылмый. Шәһәрдәшләр, коммуналчылар эшеннән зорлана. ЮХИДИ хезмәткәрләре шәһәр ара маршрут буенча йөрүче автобусларны тикшерде. Рейдларның берсендә Мәрия Файрушина булды. Йөрәктән йөрәккә Чаллыда хәйрия ярминкәсе узды. Игелек чарасында катнашучылар елдан-ел арта. Юллардан йөрерлек түгел, шәһәрдәшләр кар күп яуган узган яллардан соң шәһәрдәге хәлне шулай бәяли. Бу машина йөртүчеләргә дә, җәүлеләргә дә шактый мәшәкать китерде. Бигрәк тә җирле юллар һәм комплекслар арасы начар хәлдә ди алар. Безнең иҗат төркеме юллар буенча үз рейдын үткәрде. Безнең рейд Вахитов проспектының җирле юлыннан башланды. Бирдә машина йөртүчеләр әкрен генә бара. Юлда кар, боз һәм колея. Башка җирле юлларда да шундый ук хәл. Наши коммунальщики получше работали. Дороги плохие тут вообще. Я как бы только приехал сегодня сюда из Ярославля, уже вижу как бы. Төп проспектларны чистарталар, әмма җирле юлларга тиешле игътибар бирелми дигән фикердә шәһәрдәшләр. Мәсәлән, электротехниклар тукталышы янындагы юл. Монда сату павильоннары күп, машиналар еш туктый, юллар чистартылмаган. Проезжать трудно. В каких именно местах? Ну вот, допустим, здесь дороги нет нормально. Проспекты устраивают, да, а местные вообще не заехать, не подъехать, особенно где вот находятся такие большие центры, вообще плохо. Колея большая, лед вообще не убирают. Хәсән Туфанның Мәскәү проспектына чыгу юлы да бозланып каткан. Карның күп булуы автомобиль йөртүчеләр белән бер рәттән җәүлеләр өчен дә уңайсызлыклар тудыра. Яхшырак кирәк инде. Булай ярамый. Начар чистарталар. Хотелось бы, чтобы побольше снегоуборочных машин и грейдеров чистили дороги, да. Вот в этом плане, конечно, минус большой. Мешают обзору машин, особенно сгребают весь снег на поворотах. Тоже видимость маленькая и создается аварийная ситуация. Хотелось бы в этом плане тоже что-то . Техника көне-төне эшләсә дә карның күп булуы үз эшен эшли. Шәһәр юллары кар хакимлегендә кала бирә. Мәрия Файрушина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шәһәрне кардан чистарту дәрәҗәсе канәгатьләнерлек түгел. Ноэль Мәхдиев эшлекле Душанбе киңәшмәсендә коммуналь хезмәтләргә, идарә итү оешмаларына шундый фикерен белдерде. Торак инспекциясын әлеге мәсьәләне контрольгә алырга чакырды. Мэр шулай ук әлеге эшкә башка предприятиеләрдән махсус техниканы җәлеп итәргә кирәклеген дә әйтте. Әлбәттә, чыгымнар күбәя, ләкин шәһәр үз вакытында кардан чистартылган булырга тиеш, диде ул. Ноэль Мәхдиев белдерүенчә, юлларны карап тору өчен бюджетка салынган 280 миллион сумның 2 айда, январь һәм февральдә 110 миллион сумы тотылган инде. Коммуналь хезмәтләргә алдагы көннәрдә дә эш күп булачак, кар шактый явачак дип фаразлый синоптиклар. Бу атнада Чаллыда тотрыксыз һава торышы саклана. Температура үзгәреп торачак, юеш кар, хәтта яңгыр явуы көтелә. Буран булачак, юлларда бозлавык. Алдагы төндә салкынлык 10-12 градуска кадәр төшәчәк, ә инде көндез температура 0-дан алып -2 градуска кадәр булачак дип хәбәр итте безгә синоптиклар. Чәршәмбе көнне һава температурасы 4 градуска кадәр җылытачак, тик пәнҗешәмбе янә 7-9 градус салкын булу көтелә. Это понижение будет относительно кратковременным, потому что к концу этой недели очередной циклон принесет очередные осадки в виде снега и дождя и повышение температуры до оттепели. Автобус йөртүчеләр юл хәрәкәте иминлеге инспекторлары күзәтүендә Чаллыда шәһәрләр арасында йөрүче маршрут транспортын тоталь тикшерү оештырылды. Аның барышында тиешле документлар булу-булмауны да автобусларның техник торышын да карадылар. Тулы бер пунктында рейдта безнең иҗат төркеме дә катнашты. Рейд кичке сәгать 4-тә башланды. Бу вакытта күрше шәһәрләрдән вахта автобуслары кайта. Дөрес, инспекторлар аларны гына түгел, башка маршрут автобусларын да туктатты. Здравствуйте. Инспекторларны документлар да, тахограф күрсәткечләре дә кызыксындырды. Автобус йөртүчеләрнең күбесе үз эшләренә җаваплы карый булып чыкты. Мы пассажирские перевозки, заказные перевозки осуществляем по югам, за границу, везде. Да, у нас допуски есть у всех за границу. Шәһәрләр арасында йөрүче маршрут автобусларын тикшерү айга 2-3 тапкыр оештырыла. Хукук бузулар азая бара ди инспекторлар.
Я с набережной Челнов вахту отвез, с Елабугу еду в гараж, с набережной Челны. Все документы проверили. Техталон, права, страховка, техосмотр, тахограф. И все. Нарушений не выявлено. Нет. Инспекторлар билгеләвенчә, хокук бузуларның иң күп өлеше тахографның эшләмәве, страховка булмау яки аның куллану вакыты чыккан булу. В ходе профилактического рейда было составлено 5 административных материалов на водителей автобусов, а также составлено 3 предписания на владельцев транспортных средств. Инспекторлар рейд барышында автобус йөртүчеләргә тагын бер кат саклык чаралар турында искәртте. Алар кеше иминлеге өчен җаваплы. Рейдлар алга таба да дәвам итәчәк. Мария Файрушина, Ләйсән Ханова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. 1 январдан декларация кампаниясы старт алды. Бүген бу хакта тагын бер тапкыр эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә искәрттеләр. Керемнәр турында хисапны 30 апрельдән дә соңга калмый тапшыру сорала. Салымны исә агымдагы елның 15 июленнән дә калмый түләү кирәк. Исегезгә төшерәм, декларация йорт яисә фатир, машина саткан очракта, я булмаса лотерея отышына ия булганда һәм башка очракларда тутырыла. 5, 6 апреля и 26 апреля во всех налоговых органах республики будут проведены дни открытых дверей, посвященные декларационной кампании, где налогоплательщики смогут задать все интересующие вопросы, а также принять участие в семинарах. 3 мартта Эврика мәдәният үзәгендә хәйрия ярминкәсе уздым, аны Тургай гаилә клубы оештырдым. Бу игелекле чара инде 3нче ел рәттән үткәрелә. Анда катнашучылар саны елдан-ел арта бара. Игелекле шәһәрдәшләребез биредә үзләре әзерләгән ризыклар белән сәүдә итте. Кул эшләрен сатты, хәйрия ярминкәсендә күп төрле мастер-класслар да оештырылды. Теләге булган һәркем күңеленә ошаган шөгыльдә катнаша алды. Балалар иҗат коллективлары концерт программасы әзерләгән иде. Быел ярминкәдә популяр җырчы, чалы егете Рамил Закиров та чыгыш ясады. Оештыручылар ярминкәнең нәтиҗәсеннән канәгать. Әлеге хәйрия ярминкәсендә 130 мең акча җыелды, әлхәмдүлилләh, һәм 70%-ын без инде Регина Аптееваның гаиләсенә тапшырдык. 30%-ы безнең инвалидларга, ятимнәргә, шундай мохтаҗ гаиләләргә тапшырдык инде. Барлык мәрхәмәтле кешеләргә үзләренең өлешләрен керткән өчен зур рәхмәт белдерәбез. Күңел радиостанциясыннан Чаллы халкына үзенчәлекле бүләк сәүдә үзәкләренең берсендә халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан концерт үтте. Татар эстрадасы йолдызлары һәм күңелнең алып баручылары шәһәрдәшләргә чын бәйрәм ясады. Күңел радиосының концертын татар эстрадасы җырчысы Нияз Хәмәтшин ачып җибәрде. Тамашачылар аңа кушылып җырладылар. Концерт бик шей, бик зур рәхмәт күңел радио тапшыруына. Шулай частрак булып торсын иде. Мондай концертлар күбрәк булсын. Кешеләр ничектер чыксыннар, шулай күңел ачсыннар. Тамашачылар өчен бәйгеләр дә булды. Асыл затларын гадәттә көчсез дип саныйлар. Әмма конкурс моның капма каршысын күрсәтте. Бәйрәм спонсорларының берсе Таттелеком компаниясе иде. Аның вәкилләре халыкка тарифлар турында аңлаттылар. Концерт вакытында ук Литай элемтәсенә таштыру мөмкинлеге дә булды. Бәйрәмнең спонсорлары унда булса Таттелеком акционерлык җәмгыяте, интернет, телевидение, телефония, Литай мобиль элемтәсе, шоудагы телефон 515 333. Күңел радиосы концертының иң-иңнәре Ринат Рахматуллин һәм данлыклы Казан егетләре төркеме булды. Алар Чаллыда яшәүче туташ ханымнарны халыкара хатын-кызлар көне белән кутладылар. Бүгенге гәмнәшләр, мин сезнең белән сау булашам, иртәгә очрашканга кадәр сау булыгыз. Встречаем весну в выставочном центре «Экспокама» с 1 по 7 марта на выставке ярмарки «Цветы и подарки 2019». Приближайте весну с покупками Wesson. Семейная игровая акция «Чудо-огород» для вас, ваших детей и внуков. Получайте наборы для выращивания растений за каждую покупку. Соберите все 12 растений и вырастите чудо-огород на подоконнике. Акция действует с 16 февраля по 22 апреля.